Олы юбилейлар кеше гомеренең тажы булып торалар. Бүген 80 яшьлек матур юбилеен якташыбыз, Югары Терешко авылында гомер кичерүче Фатхуллина Сания Исхак кызы каршылый. Әлеге тантаналы гомер бәйрәме белән аны ихлас күңелдән балалары Ринат, Ристәм, Гөлсинә, Мәрьям гаиләләре белән, оныклары Гөлфия, Кадрия, Гүзәлия, Николай, Гөлшат, Михаил, Радик, Альфред һәм Дамир гаиләләре белән котлыйлар. Новокуйбышевск, Самара, Димитровград, Иске Кулатка, Урта Терешка, Украинадан килгән бар теләкләрне дә чәчми-төкми укып китәсем килә. Яраткан әниебез, әбиебезне котларга керешер алдыннан аңа сокланып, мәдхия җырлыйбыз. Ул бөек ватан сугышы башланыр алдыннан бик аз вакыт калгач дөньяга туган. 80 яшь. Күп яки азмы бу? Шушы яшькә җиткән кешеләрнең күбесе үзләрен бәхетле кешеләр дип исәплиләрдер. Аларга тормыш юлында күпне кичерергә, күпне күрергә туры килә. Озакка сузылган бөек ватан сугышы. Сугыштан соңгы авыр еллар, ачлык, ялангачлык, катлаулы 90нчы еллар. Оныклары һәм оныкчаларына сөйләр сүзләре күп аларның билгеле. Өстәвенә, кичкенәдән үк алар барысы да тормыш арбасына җигелеп бар эшне эшләгәннәр дигәндәй. Сугыштан соң илне күтәрү чорына туры килгән яшь кызның әниебезнең армый-талмый авыл җирендә эшләве рәхмәт хатлары белән генә түгел, социалистик хезмәт герое, хезмәт ветераны билгеләре белән лаеклы килеш бүләкләнгән. Әниебез гомере буе сыерлар савучы, бызаулар каравучы булып эшләгән. Билгеле, күңел ачырга вакыт булмаса да, яшьләр үзләренчә кичәләр оештырып, эштән соң ял итә булганнар. Әниебез үзенең кадерле, сөекле, киң күңелле тормыш иптәшен, чын батыр, тырыш авыл егетен, әтиебез Зәкәрияны да шулай очратып, гомерлеккә гаилә барлыкка китерәләр. 5 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы, әниебезне язмыш бала кайгысы белән дә сыный. Бер уллары Фәим якты дөньяны ташлап китә. Ләкин аңа төннәрен безгә күрсәтми түккән күз яшьләрен киптерер өчен без бала оныклары бар. Бүгенге көндә инде 9 оныгы һәм 9 оныкчасы әниебезнең. Кадерледән кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизыбыз безнең. Син бөтен гомереңне, бөтен җан-җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Әтиебез белән сез безне тормыш сөючән, тырыш, белемле итеп үстердегез. Синдәге күңел сабырлыгыңа таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәр чак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кушып юатучыбыз да син, кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәр чак аяз, кояшлы. Аның нигезенә һәрбер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә, без туган йортыбызны сагынып, очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер-фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез барып үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга, туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү бер ни түгел ул. Сау-сәламәт булып узак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күр син игелек. Хәләл кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын, гомерлек. Хөрмәтле Сания Исхаковна, бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Россия